тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламе батыр егет Аюпов Айнур Арыслан улына юллана. Бүген ул үзенең җитди беренче 10 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе, әтисе, Расима абыйсы, ике әбисе, бабасы, Галия апасы, Гөлнур апасы, Тверь шәһәреннән Юныс җизнәсе белән Дина апасы котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. 10 ел элек безнең гаиләдә зур шатлык булып көтеп алган улыбыз Айнур дөньяга килде. Ул кечкенәдән үк тәртипле, сөйкемле егет булып үсә. Хәзер инде балакайыбыз мәктәп укучысы булып, бик тырышлык күрсәтә. Йөрәгебез, балакайыбыз, сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйсыбыз килә. 10 яшь, әле балачак кына. Тик балачакның да инде әкренләп дөньяны аңлый башлый торган чагы. Без сиңа ихластан укуыңда уңышлар телибез. Бар адымларыңда синең таянычың булып торырга ышандырабыз. Синең без оныгыбыз һәр адымыңны, һәр җиңүеңне күзәтеп торабыз. Гырурланып та, сыкланып та сиңа яшибез. Әтиеңә синлек ошаганга күңелебез әллә ничек тулып ярата сине балакайыбыз. Гомер барышында сиңа безнең барлыгыбызны онытмыйча яшәвеңне телибез. Хәлдән килгән кадәр кирәк булса ярдәм итәрбез. Сиңа исә олы саулык, бетмәс тикәнмәс бәхет һәм шатлык телибез. Көн артыннан көннәр сиңа бары сөенеч китерсеннәр. Мәктәптә алга таба да шулай ук тырышып укырга язсын. Күңел күгебез, балабыз, җитте туган көннәрең. Котларга дип җыелыштык без синең бәйрәмнәрең. Сыкланып карап торабыз, бик тиз итеп үсәсең. Инде буйга әкрен генә үзебезне җитәсең. Борчу мәшәкатьләр басса, тарата син аласың. Күңелебез күгендә син кояш булып каласың. Балакаем, гомер буе бәхетле булса идең. Сөенеч булып дөньяга 10 ел элек бит килдең. Шатлык та син, бәхетем дә, улыбыз, күз нурыбыз. Синең хакта иртә, кичен, гомер буе уйлыйбыз. Кадерле Айнур Арсланович, матур, беренче юбилейгыз котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Көн түгел, улым туган көн. Барша дөнья барлык җиһан, нурга тулган көн. Кечкенә генә булсаң да, син бит ир балам. Зур хыяллар, зур өметләр, тик юрап калам. Кечкенә генә булсаң да, Генә көн түгел ул, улым туган көн. Синең белән бәйле хәзер һәр туласы көн. Кечкенә генә булсаң да, син бит ир балам. Зур хыяллар, зур өметләр, тик юрап калам. Кечкенә генә булсаң да, гади